Исәнмесез, хөрмәтле җыр-моңга гашыйк дусларыбыз! Илеш телевидениесе янә сезгә үзләренең гомер бәйрәмнәрен каршы алучыларны тәбрикләүче, чын күңелдән котлаулар тапшыруын тәкъдим итә. Яратыгыз, яратылыгыз һәм саф хисләрегезне, изге теләкләрегезне якыннарыгызга җиткерергә ашыгыгыз. Бүгенге изге теләкләр белән сугарылган җылы эчтәлекле котлау хатларыбыз туй мәҗлесенә юл ала. Хөрмәтле телевидение хезмәткәрләре, бүген бездә иң шатлыклы һәм сөенечле көн. Бу шатлыгыбызны сезнең белән дә уртаклашасыбыз килә дип башланып китә хат юллары. Бүген, ягъни унберенче июнь көнне Югары Яркәй авылы егете, улыбыз Даутов Денисның һәм Түбән Яркәй авылы чибәре, кызыбыз Хафизова Альбинаның никах көне, туй тантанасы. Яраткан балаларыбыз! Без бүген сезнең белән сокланабыз, горурланабыз. Бүген сезнең өчен җаваплы һәм дә изге көннәрнең берсе, никах туе. Никах туе, кеше гомерендәге иң матуры, күңеллесе, әһәмиятлесе. Ике яшь пар кеше гомерендәге зур, мөһим адымнарын ясыйлар. Бу адымыгыз бәхетле, озын киләчәккә алып барсын. Уй-фикерләрегез чиста булсын. Бер-берегезнең, әти-әниләрегезнең кадерен белеп, тигезлектә, тату, матур яшәвегезне телибез. Бер-берегезне ишетә белегез, мәхәббәтегез чиксез булсын, сөю хисләрен икәү бергә саклагыз. Бер-берегезгә барлык очракларда да нык терәк булыгыз. Теләкләребез шул булыр, кадерле балалар. Тормыш учагын җылы, уңайлы итү өчен бар көчегезне куегыз. Бер-берегезне яратыгыз. Алга таба тормыш адымнарын бергә ясагыз. Сау, сәламәт булыгыз. Матур балалар үстерегез, алар олайган елларда сезгә шатлык китерсен. Хәзер сез бер бөтен гаилә. Гаиләгез ышанычлы һәм нык булсын. Тормыш китабына тап төшермәгез. Бәхетле булыгыз, балалар, хәерле юл сезгә. Котлы булсын никах туегыз, уртак булсын сезнең уегыз. Бәхет чишмәләре мул аксын, фәрештәләр сезне сакласын. Вәгъдәләрне аклап килегез, бер-берегезне хөрмәт итегез. Араларга кертми ятларны, алтын туйга кадәр җитегез. Өйне ямьләндереп, яңгыратып, тәгәрәшеп үссен, нәниләр. Оныкларын сөеп, җимешләрем диеп, шатлансыннар әти, әниләр. Сезне яратып һәм хөрмәт итеп, әниләрегез Тазалия, Маһира, әтиләрегез Фәндәвис, Рәсил. Хөрмәтле яшьләр Денис, Альбина. Без дә, әти-әниләрегезнең җылы теләкләренә кушылып, Гомерегезнең иң бәхетле бәйрәме белән котлыйбыз! Бар дөньяны шатландырып, шаккатырып, күгәрченнәрдәй гөрләшеп, сандугачлардай сайрашып кына, берсеннән-берсе матур, акыллы балалар үстереп, бәхетле, үрнәкле гаилә булып, алтын бриллиант туйларыгызга кадәр тату, тугры булып яшәвегезне телибез. Ак юллар сезгә! Күңелне табып кавышкансыз, Икегез дә сез нинди сөйкемле. Зарыгып көткән туй көнегез килде. Бар дөньяны гөлгә, нурга күмде. Гөлем, гөлем, гөлем дип эндәшә кияү киленгә. Җаным, җаным, җаным дип эндәшә килен кияүгә. Гөлем, гөлем, җаным дип яшәгез бергә мәңгегә. Бу җырыбыз сезгә туйга бүләккә. Гөлем, гөлем, гөлем дип эндәшә кияү киленгә. Җаным, җаным, җаным дип эндәшә килен кияүгә. Гөлем, гөлем, җаным дип яшәгез бергә мәңгегә. Бу җырыбыз сезгә туйга бүләккә. Мәхәббәт утлары янсын мәңгелек. Мәңгелек. Бер-берегезгә булыгыз терәк. Гомер үтеп китә бер мизгел кебек. Кадерен белеп яшәргә кирәк. Hey, гөлем, гөлем, гөлем дип эндәшә кияү киленгә. Җаным, җаным, җаным дип эндәшә килен кияүгә. Гөлем, гөлем, җаным дип яшәгез бергә мәңгегә. Бу җырыбыз сезгә туйга бүләккә. Гөлем, гөлем, гөлем дип эндәшә кияү киленгә. Җаным, җаным, җаным дип эндәшә килен кияүгә. Гөлем, гөлем, җаным дип яшәгез бергә мәңгегә. Бу җырыбыз сезгә туйга бүләккә. Гөлем, гөлем, гөлем дип эндәшә кияү киленгә. Җаным, җаным, җаным дип эндәшә килен кияүгә. Гөлем, гөлем, җаным дип яшәгез бергә мәңгегә. Бу җырыбыз сезгә туйга бүләккә. Hey, гөлем, гөлем, гөлем дип эндәшә кияү киленгә. Җаным, җаным, җаным дип эндәшә килен кияүгә. Гөлем, гөлем, җаным дип яшәгез бергә мәңгегә. Бу җырыбыз сезгә туйга бүләккә. Хөрмәтле телевидение хезмәткәрләре, без Даутова Динара һәм дә Даутова Азалия безнең өчен бик тә кадерле, яраткан, якын кешеләребез. Абыебыз Денис Фәндәвис улын, булачак апабыз Альбина Рәсил кызын бүгенге матур бәйрәмнәре, никах көне белән ихластан тәбрик итәбез. Кадерләребез! Сезгә дөньядагы булган бөтен яхшылыкны, изге теләкләрне генә телибез. Бергә башлаган парлы гомер юлларыгыз озын һәм бәхетле булсын. Бер-берегезне сөю, назга, мәхәббәткә күмеп яшәгез. Уйлаган уйларыгыз, күңел түрегезгә йөрткән бар хыялларыгыз да тормышка ашсын. Сезгә киләчәк тормышыгызда ныклы сәламәтлек белән, тормышның бар сынауларын да бергә җиңеп, шатлыкларына бергә сөенеп, ак бәхетләргә генә төренеп яшәргә язсын. Тормышыгыз бәхеткә, гаиләгез сабыйларга тулы булсын. Бүген иң бәхетле яшь пар булган кебек, киләчәктә дә бәхетле ир белән хатын, бәхетле әти-әни булырга язсын. Кабул итегез сез котлау сүзен, шулшы булсын олы бүләкләр. Сезгә саулык, имин тормыш, озын гомер, безнең теләкләр. Бүгенге көн исегездә калсын, сөю нуры булып. Гомер юлыгызда кабатлансын сөю җыры булып. Котлы булсын яшьлек тантанасы, котлы булсын сөю хисләре, зур уңышлар белән алга илтсен сез барачак гомер юллары. Тулып торсын бәхет чишмәсе, ташып торсын бәхет чиләге, озын гомер, саф мәхәббәт, барыбызның сезгә теләге. Иң изге теләкләр белән сезне яратып, сеңлеләрегез Динара, Азалия. Хөрмәтле яшьләр Денис һәм Альбина! Кигән пар балдакларыгыз гомерлек булсын. Гаилә учагы сезнең күңелләрне җылытсын, үзенең яктылыгына якыннарыгызны, кадерле кешеләрегезне чакырып торсын. Сеңлеләрегез сайлаган җыр сезнең бәйрәмгә тагы да ямь өстенә ямь өстәсен, никах туегыз күңелле үтсен! Исемеңне үк әйтүгә энеңә хөрмәт иде. Бала чагымнан якланып, абыйлы булып үсәргә миңа зур бәхет тиде. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында Таянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап үстек, җырлап яшик абый-энеле булып. Нинди генә хәл булмасын, туган ара бозылмасын, әти сүзе йөрәктә. Бу сүзләрнең көчен хаклап, яшик туганлыкны саклап, антлар бирешмәсәк тә. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында Таянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап үстек, җырлап яшик абый-энеле булып. Булыйк абый гел янәш, кирәк тә ярдәмләшерлек, кирәк тә киңәшерлек. Булсын уртак уйларыбыз, таңнар аттырганга кадәр утырып сөйләшерлек. Бик кадерле әниебез, алтын чәчле сеңелебез, гөлләре өебезнең, гомерләре озын булсын, әти-әниле, абыйлы, бәхетле гаилә безнең. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында Таянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап үстек, җырлап яшик абый-энеле булып. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында Таянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап үстек, җырлап яшик абый-энеле булып. Эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап үстек, җырлап яшик абый-энеле булып, абый-энеле булып.